Хәерле көн исәмсез, хөрмәтле коллегалар һәм килгән кунаклар. Без сезне Татар информ мәгълүмат агентлыгы мәйданында сәламләүгә бик шатбыз. Добрый день, здравствуйте, уважаемые коллеги и гости. Мы рады вас приветствовать на пресс-конференции, посвященной 11-му республиканскому ифтару. Безнең бүгенге спикерлар Татарстан Республикасы мөфтие Камил хәзрәт Сәмигуллин, Акбарс арена стадионы генераль директоры Радик Җәүдәтуллы Миңнәхмәтов, шулай ук Туган авылы милли туристик комплексы җитәкчесе Радик Мөхәррәмулла Габдрахманов һәм Казань Экспо коммерцияле булмаган автоном оешмасы генераль директорының беренче урынбасары Игорь Владимирович Астафьев. Перед тем, как передать слово спикерам, давайте посмотрим короткий видеоролик. Камил хәзрәт, иң беренче булып сүз сезгә. Республика күләм ифтарны чыннан да республика халкы ел дәвамында көтеп ала. 11-нче ифтарның үзенчәлекләре хакында сөйләп узсагыз иде. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Бүген Рамазан аеның 20-нче көне. Акшам намазыннан соң 21-нче көнне керәбез. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям үзенең бер хадисендә: "Ва хуа шахрун аввалуху рахма, аусатуху магфира, ва ахируху идқу минан нар." Рамазан аеның башы Аллаһның рәхмәте, уртасы магфираты, гафу итүе, азагы джаханнам утыннан котылу дип әйтелә. В хадисе говорится, что начало месяца Рамадана это милость, середина это прощение, а конец Рамадана, как раз после Ахшама сегодня входит, это освобождение от огня. И вот ифтар, безнен ифтар, Аллаху шукр, соңгы декадага керә. Ифтарларга килгәндә, ифтарлар кында, Казанда дип әйтик, Казанда гына 42 мәчеттә кында ифтарлар уза. Кында 42 мәчеттә ифтарлар бар. Ифтарлар турында Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям: "Ман фаттара саиман кана лаху мислу аджрихи." Кем уразалы кешене авыз ачтырса, шуңа ураза тоткан кешенең савабы булыр дип әйтелә. То есть, как говорится, кто поспособствует, сделает ифтар постящемуся, получит такую же награду. Республика күләм ифтарны да мусульманнар һәршәк көтеп, сагынып ала. Әлбәттә, шундый мәҗлесләр халык арасында кардәшлекне ныгыта, бердәмләшү чарасы булып тора. Аннан соң шундый зур мәчетебез булмаганга күрә 10 мең кеше белән намаз укырга мөмкинчелек бирә. Бергәләшеп шундый зур намазны укыйбыз, Аллаһу шөкер. Әлбәттә, быел ифтарның үзенчәлекләре бар. Ул 11-нче тапкыр уза, шул нисбәттән без киңәшләштек, 11 мең кешегә оештырырга ниятләндек. Аннан соң ифтар Татарстанда милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елы кысаларында уза. Шул нисбәттән безнең программабызда икенче төрле булачак. Быел без Буа театры белән сөйләшеп, Алла бирсә, быел Дервиш постановкасы, моноспектакль, татар телендә моноспектакль булырга тиеш. Ул бик Нургали Хасанов турында. Нургали Хасанов Буадан зур имам, зур хәзрәт, бик танылган шәхес, зур галимебез. Иншалла, аның белән таныштыру нияте белән без шуны оештырырга ниятләндек. Аннан соң 600 волонтер җәлеп итәбез. Бигрәк тә форсаттан файдаланып аларга рәхмәт әйтәсем килә, чөнки иң төп көч алардан, алар 3 көн буе иртәдән акшамга кадәр эшлиләр. Аллаһ алардан разый булсын. Әле вакыт бар, кем тели волонтер буларак катнаша ала. Аннан соң билетларга килгәндә, әлегә без 9770 билетны тараттык. Әле билетлар калды. Кем өлгермәгән ашыксын. Быел да билетларыбызны без электрон рәвештә, алар электрон рәвештә эшләнде. Электрон почта һәм WhatsApp аркылы таратыла.
бигрәк тә без закат һәм ярдәм фондларыбыз аркылы аларны таратабыз. Чөнки ифтарда мохтаҗлар һәм инвалидлар читтә калырга тиеш түгел. Кыскача шулай. Бик зур рәхмәт, хәзрәт, шул исәптә менә билетларны алырга мөмкин дидегез. Билетлар алу өчен кайда мөрәҗәгать итәргә? Әлбәттә, кеше теге безнең закат ярдәм фондына, аннан соң тугрыдан-туры муфтиятыбызга мөрәҗәгать итә ала. Районда булсалар, мухтасибларга мөрәҗәгать итә алалар. Тагын бер сорау. Татарстан Республикасы рәисенең катнашуы көтеләме быел? Әлбәттә, бу республика күләм ифтар дип әйтәбез. Аңлашылды. Бик зур рәхмәт. Радик Завдатович, слово передаю вам. Скажите, пожалуйста, в цифрах чем будет отличаться 11-й ифтар от предыдущего, и также что приготовила дирекция стадиона для участников? Ассаламу алейкум. Өтіңшігі хайырлы күннәр. Наверное, так как уже, скажем, Казань Экспо для нас стала домом для проведения ифтара, и у нас с 10 тысяч мы увеличили до 11 тысяч человек. Получается, это где-то 1850 столов по 6 человек. Это получается вот в расчете 11100 человек. Также больше 20 тысяч ковролина застилается. И из развлекательного мы сделали, в этот раз используем зал Илхама Шакирова. И там будет у нас видеопрограмма в 3D-графике с, скажем так, отражающей татарско-мусульманские традиции. Это вот из новшеств. Я думаю, ну и где-то около 3 километров скатертей будет использовано. Как-то так, если в цифрах. Спасибо вам большое. Радик Мухарневич, вам традиционный вопрос, естественно, про непосредственное меню, какими блюдами будут угощать в этом году на республиканском ифтаре их участников. Ассаляму алейкум рахматуллахи баракатуху. Дуслар, мы каждый год республиканский ифтар делаем все интереснее, все лучше. У нас всегда стоит такая задача, чтобы чем-то порадовать наших гостей. Вот в этом году мы заказали специально эко-посуду. Она будет у нас отличаться от прошлого года. Также традиционно мы будем готовить плов как основное блюдо. Вот. Ну и из дополнительного, то, что будет на столах, это еще будут стоять лимонады. Вообще в проведении этого мероприятия мы затрачиваем это вот если в цифрах, потому что я знаю, что журналисты любят цифры, поэтому я вот тут немножко крупными как бы позициями выбрал. Это вот 2 тонны мяса, говядины, 1 тонна риса, 1 тонна овощей, 11 тысяч это треугольников и бикенов мы будем готовить. Это 500 килограмм конфет, 1 тонна печенья, огурцы, помидоры будут где-то тонна и сухофрукты тоже в районе 800 килограмм. Также будет у нас стоять вода, стоять сок. Вот. Ну, и я думаю, что всем гостям все понравится, потому что мы достойно накрываем столы. Вообще у нас уже профессиональная команда, каждый отвечает за свой участок. Мы как бы дружно организовываем это мероприятие уже 11-й год подряд, и каждый знает, что делать. Ну, вот, наша страна, наша команда Туган Авалум, она отвечает за питание, поэтому мы этот участок как бы готовим так серьезно и профессионально. Вот, спасибо. Наверное, все. Готов ответить на любые вопросы. Игорь Владимирович, слово передаем вам. Вы как принимающая площадка, расскажите, пожалуйста, об организации безопасности мероприятия. Добрый день, дорогие коллеги. Традиционно вопросам безопасности, вопросам обслуживания мы оказываем самое большое внимание, тем более в текущих условиях. Тем не менее, мы уверены, что на 100% все задачи будут выполнены. У нас работает квалифицированная команда профессионалов, и мероприятие пройдет на самом высоком уровне. Мы в этом абсолютно не сомневаемся, это огромная заслуга
организаторов, которые доверили нам проведение мероприятий на нашей площадке. Ну и не буду скрывать, что это отличное также для нас мероприятие, которое подготовит нас уже к следующему значимому большому мероприятию Казань-форум, которое тоже у нас связано с исламом, с большим количеством гостей. Я уверен, мы еще лучше, благодаря вот таким нашим крупным республиканским мероприятиям, подготовимся уже к международному событию, которое мы все ждем в конце мая 18-19 числа. Спасибо вам большое, хурматлы коллегалар, уважаемые коллеги. Переходим к вашим вопросам. Рахмет. Будет стоить у нас эти ланчбоксы на одного человека? Во сколько обходится? Ну, по питанию мы примерно делаем ориентир, это 800 рублей на человека, но это не считая всех организационных вопросов, это только я питание беру. Мы не говорим о ковролине, о скатертях, о мебели, там, о всем остальном. То есть по питанию где-то 800 рублей на человека примерно. Спасибо большое. Татар-информ также есть вопрос, да? Хайырлы күн, Татар-информ, Гүрес Ибрахимова. Казан экспоға бару үшін транспорт қаралған айым, міне шоң турында айтып өтсеңіз. Расскажите, пожалуйста, про транспорт. Я могу, да. Будет организован этот Аэроэкспресс с центра города. Это время отправления 15:45. И также будет из аэропорта в центр в 20:30 отправление. То есть Аэроэкспресс тоже организован. Ну и нужно отметить. Да. Ну и нужно отметить, что 3000 парковочных мест Казань-Экспо традиционно будут ждать наших гостей. Будет комфортная возможность приехать на собственном транспорте. Будут организованы, насколько мы знаем, трансферы из районов. Все будут комфортно размещены и, соответственно, смогут с максимальной доступностью оказаться в нашем выставочном центре. Спасибо. Вы как раз сказали про участников из районов. В этом году, как и в прошлые годы, наверняка будут все участники из всех муниципальных районов Республики Татарстан. Алдағы елларда катнашучылар буламы районнардан һәм аларны китертү мәсьәләләре буенча? Әлбәттә, районга үзгәрә. Чөнки кайбер районнардан да күп кеше, мисал өчен мин карыйм, хәзер Сарман районыннан 10 кеше генә килергә тиеш килсә, монда бит автобус та кирәк булмас. Гади машина белән килә алалар. Кайбер районнардан кеше күп булса, мисал өчен Яшел үзеннән 100 кеше килергә тиеш. Әлбәттә, администрациядә булышырга сүз бирделәр. Алла бирсә, анда автобус булырга тиеш. Камил хәзрәт, мин күреп торам сезнең статистика бар районнар буенча иң күп катнашучылар менә 3 районны атасагыз иде безнең журналистларга. Самый большой. Казаннан була. Ну, Казаннан кала. Помимо Казани, из каких районов еще? Ну, мисал өчен, Нурлат районыннан 80 кеше килә. Демәк, Кукмарадан 100 кеше килә. Әлбәттә, Казаннан һәр бер районнан 300-400 кеше шулай да язылды. Ну, Балтачтан 100 кеше. шунда Зеленодольский атадагы шуrak 100 кеше идегез. Питрәш районыннан 135 кеше. Питрәштән. Рәхмәт сезгә. Да, пожалуйста, тагын сораулар Шәһри Казан. Машина белән килүчеләргә иртәрәк килер җаен корырга тәкъдим итәсез. Киңәш итәсез. Ничәдә ул мәдәни программа ничәдә башлана? Саат 5 икенде намазыннан соң, саат 5-тә 17:45 да программа башлана. Саат 4-тә прибытие. Әлбәттә, анда выставка, экспозициялар булачак, халал маркет кирәк булса, рахатланып саат 4-тә килә аласыз. 4-тән алып. 17:50 инде моноспектакль башлана безнең моноспектакль. Рәхмәт. Менә игътибар итегез, хөрмәтле коллегалар, безнең экранда анда программасында күрсәтелгән чакыру бар. 17:00-да программа инде башлана. Ягъни 17:00-га хәтле килеп, машиналарны куеп, Казань Экспога керәсе дип
планға кіртірген. Рахмет. Бұлғар радиос сөйлешу болды не деп таравих намазында бәлки өткәрербіз деп биыл қаралмаған ма таравих намазы шул Қазан экспода? Біз шул турында уйлаган идек. Анда шундый безнең студентлар, волонтерларыбыз 3 көн эшләгән. Аларга җыештырырга кирәк. Әгәр дә без шунда калсак, аларга китеп булмый. Шуңа күрә алар без киткәч алар эшлиләр, җыештыралар. Рахмет. Болгар радиосының яңалыклар хезмәте. Менә быел бик матур гына балалар өчен дә ифтар ашлары, мәҗлесләре уздырылды. Менә бу республика күләмгә дә балалар килү көтеләме? Һәм гаиләләре белән килүчеләр өчен, балалар өчен әгәр дә булса берәр чара күрелмиме? Һәм инвалидлар, билгеле анда инвалидлар була инде зәкат булгачтын, ярдәм булгачтын инде. Аларны озатып йөрү, алар өчен нинди шартлар, алар өчен анда Казан экспода шартлар тудырылганмы? Рәхмәт бик зур. Балаларга килгәндә, алар бала ул үзе килә алмый, мәгълүм. Әти-әни белән килсә, монда бер нинди проблема юк. Шуңа күрә без билетларыбызны таратабыз. Гарип кешеләр, инвалидларга килгәндә, әлбәттә алар да үзләре килми, ярдәмдән яисә зәкаттан булсалар, алар янында кемдер булырга тиеш һәм булачак. Наверное, я дополню, что для всех лиц с ограниченными возможностями здоровья, для тех людей, которым сложно передвигаться в Казань Экспо, также всегда имеются дополнительные резервные коляски, которые позволяют перемещаться и присутствовать на мероприятии. Также мы ежегодно в конце основного зала, где будет проходить намаз, мы ставим дополнительные кресла, стулья для того, чтобы тем, кому тяжело находиться на коленях на протяжении намаза, могли участвовать в мероприятии с максимальным для себя комфортом, что позволяет их степень здоровья. Спасибо. Я тоже дополню. В зоне питания у нас тоже предусмотрена отдельная зона для людей с ограниченными возможностями, для инвалидов. У нас около края столов мы специально для них предусматриваем зону, где они могут спокойно покушать, сделать ифтар и поприсутствовать на мероприятии. Спасибо большое за дополнение. И, соответственно, возникает сразу вопрос, со скольки лет для ребенка необходимо уже получать отдельное пригласительное. То есть, наверное, маленькие дети все-таки могут с родителями прийти, а вот со скольки лет вы рекомендуете уже? До 10 лет. А то есть все, кто старше 10 лет, отдельные пригласительные? Да. Спасибо большое. Желательно. Рахмет. Микрофон. Кто не попал туда, там еще ланчбоксы раздавали, такая практика. Ну, это на стадионе когда было обычно. Да, мы каждый год это предусматриваем, какое-то количество мы резерва оставляем. Мы смотрим по потоку, если остаются свободные места, если кто-то по билетам не пришел, мы уже тех людей, которые есть, мы их заводим, сажаем за все столы. Но если вдруг будет полная заполняемость, конечно, мы предусмотрим ланчбоксы, какое-то количество мы сделаем, и никто не останется без питания, мы все равно всех накормим. Спасибо большое. Тагын сұраулар болса рахмет. Если есть вопросы, уважаемые коллеги, задавайте. Да, конечно. Телекомпания «Эфир», София Фарленкова. Вот вы упомянули про эко-посуду. Чем она отличается от обычной? Почему вот она именно эко? И почему вообще это решили в этом году использовать? Вы знаете, просто эта тема такая популярная. Мы решили взять не пластиковую посуду, а эко. У нас будут ланчбоксы из бамбука. Они такие очень будут интересные и по качеству. Эта посуда стоит дороже, но мы вот именно решили как-то отличиться и в эту сторону посмотреть. Решили закупить эко-посуду. То же самое вилки, ложки, ножи. Это будут вот из эко-чистых материалов. Это либо бумага, либо бамбук. То есть это хорошего качества будет посуда. Нам так захотелось в этом году. Спасибо. А еще по поводу приглашений. Как их получить? Где? Они покупаются как-то происходит? Мы об этом уже говорили. Но вам будет большая скидка. Обращайтесь. Их
То есть мы раздали приглашения по мере потребности, то есть еще приглашения пока что остались, билеты. Можно обратиться в районе к своему мухтасибу, можно обратиться в фонд Ярдам, фонд Закат, можно обратиться напрямую в Духовное управление мусульман. В принципе, то есть нет никаких трудностей для того, кто хочет попасть на ифтар. Спасибо. Спасибо большое. Если есть еще вопросы, Едильбер. Дәрвиш мына спектакль ул Илхам Шакиров исемендәге концерт залында узачакмы, әллә намаз укый торган җирдәме? Намаз залында аерым сахна куела, сахна була, шунда күрсәтеләчәк. Если есть что дополнить, уважаемые спикеры. Очень все исчерпывающе, на самом деле, все вопросы, все ответы. Хөрмәтле кунаклар, сезгә бик зур рәхмәт. Уңышлар 11-нче ифтарда күрешкәнчә кадәр. Һәм сезгә дә, хөрмәтле коллегалар, бик зур рәхмәт. Уразаларыгыз кабул булсын. Алла бирсә, ифтарда очрашабыз. Сау булыгыз.